Кеше гомеренең иң дәртле, иң татлы мизгеле ул барысы да хәлдән килгән дәртле яшьлек чагы. Шундый матур гомер бәйрәмен, 35 яшьлек юбилеен Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче хөрмәтле якташыбыз Ханбиков Рафаэль Тәфик улы каршылый. Аны онтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан котлап, якыннары бәйрәм иртәсе хәзерләгәннәр. 1 минут ял итеп, күңелегезне аларның кайнар теләкләре белән җылытыгыз. Беренчеләрдән булып, яраткан тормыш иптәшегез Гөлназ, улыгыз Артур, кызыгыз Ксения һәм бәләкәй улыгыз Амирчик котлыйлар. Ни кадәр генә китапларда, әкиятләрдә мәхәббәтне, гаилә тырышын матур итеп бизәмәсеннәр, башыннан узган адәм баласы нык аңлый. Тормыш узу кыр аркылы үтү генә түгел. Язмыш алдан ук хәзерләп күп сынауларын да, авырлыкларын да, шатлыклы мизгелләрен дә куя. Аларны бергә үтәр өчен янда ышанычлы тормыш иптәшең булырга тиеш. Ул яктан Аллага шөкер, мин бәхетле, дип башлаган үз хатын Гөлназ. Кадерлем, инде күптән без синең белән гаилә кырып җибәрдек. Бер-беребезгә карата булган мәхәббәтебез шул кадәр көчле ки, берәр сәгать тавышларыбызны ишетмичә торсак, күңел әллә ничек юксына башлый. Яратканым, алда безне бик озын тормыш юлы көтә. Икәү бергә булган бар киртәләрне дә җиңеп чыгып, бер-беребезне аңлашып яшәргә язсын иде. Гомере буе син минем таянычым, ә мин синең юанычың булыйм. Бер күрүдән үк аңладым, син ышанычлы кеше икәнеңне. Чөнки синең әйткән сүзең, эшләгән эшең белән туры килде. Кадерлем, ихластан котлыйм сине туган көнең белән. Телим үзеңә кырыштай нык сәламәтлек, бәхетле гомер, бар койган максатларыңа да ирешә ал. Ә мин сиңа һәр чак ярдәм итәчәкмен. Балаларың өчен син үрнәк әти. Зурысы да, кешесе дә сине бик тиз сагыналар. Әтиләренең кайтканын зарыгып көтәләр. Раббым алда да шушы татлы алмаларыбызны бергә үстереп, аларның бәхетенә куанып, яшәргә насыйп булсын. Без сине бик яратабыз, алтыныбыз. Ак кышларның мәхәббәтен кемнәргә бирә икән? Тигез һәм өлфәт мәхәббәт кемнәргә тия икән? Бәхетлеләр татыяны, без дә берсе шуларның. Хак Тәгалә насыйп кылган бергә үтү юлларны. Ниләр булды моңа диеп, карап тормап торап. Котлыйм сине чын йөрәктән, тавышларым калтырап. Калтырауның сәбәпләре ихлас сөюләр генә. Мине аңламаслар бары тик сөймәгәннәр генә. Шуңа кабул ит син миннән иң матур изге теләк. Яратуымны белдергән җыр булыр сиңа бүләк. Кадерле Рафаэль Тәфикович, бар изге теләкләр тормышка ашсын. Матур мәхәббәт чәчкәгез күркәм килеш алда да атсын. Бәхетле булыгыз, алдагы җыр сезнең өчен яңгырый.
Рафаэль Тәфик улы Ханбиковны 35 яшьлек матур юбилее белән чын күңелдән газиз әнисе Гүзәл Мияссәровна котлап, шулай ук изге теләкләрен ирештерергә булды. Аңа ихластан балалары, кызлары Катя, Валя, Алина һәм Наргиза, уллары Лёша, Илһам һәм Руслан да кушылалар. Бәхетемә туган, газиз балам, иң кадерле улым, уң кулым. Бүген матур гомер бәйрәмеңдә теләп китәр идем җир нурын. Син тугаштан сөеп кулга алдым, бәхет юрап үптем битеңнән. Бүген менә тулы ир-ат инде, кышып китим әйдә иңеңнән. Булырсың дип миңа таянышым, сизгән сыман булды күңелем. Шул чагымда шатлыгымнан тулды ярсып типкән ана йөрәгем. Рәхмәт балам, ышанычларымны акладың син гомер юлыңда. Теләкләрне чынга ашыра алдың, үсеп җиткәч иркә кулымда. Кадерле балам, абыебыз, бүген синең матур туган көнең. Рөхсәт ит сине ихластан котлап, беренчедән гаилә бәхете теләргә. Гөлназыбыз белән алга табада, шулай тату гына безне сөендереп яшәгез. Бүгенгегә шөкер кылырлык тормышыгыз. Алга табада тырышлыгыгыз кимемәсен. Әле бит яшәргә дә яшәргә алда. Без кирәк чакта гел янәшә булырбыз һәм хәлдән килгән кадәр ярдәм итәрбез. 35 сиңа тула дип, үзем дә һич ышанмыйм. Синнән башка алтын алмам, тормышымны күрә алмыйм. Өлкән балам, таянышым, ышанычлы кыям да. Бәхетле булып яшә син шушы гаиләң ояңда. Туган көнгә иң зур бүләк, котлауларның бәйләме. Җыр җырлатыйк, бүген безнең Рафаэлебез бәйрәме. Хөрмәтле Рафаэль Тәфикович, газиз әниегезнең изге дугалары сезне алда да тик саклап йөртсен. Ул сайлаган җырны да кабул итегез. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз мубарак булсын. Yaşagan sayın yaşarıp yürek
Рафаэль Тәфик улы Ханбиков хөрмәтенә чираттагы котлау хатын кайнанасы Асия Шамилевна юллый. Аның матур теләкләренә Самарадан Шурина Рафаэль, тормыш иптәше Галия, уллары Надир һәм Данил кушылалар. Кадерле улым, әйе, улым дип атыйсым килә мин киявемне. Без аның белән күз тимәсен бик тату килеш, бер-беребезне аңлап яшәп киләбез. Кайвакыт Гөлназ көнләшеп тә куя. Киявеңне яклап күбрәк яратасың ди. Ә мин аңа шөкер, уңдым киявдән дип җавап кайтарам. Рафаэлебез безнең гаиләгә күптән инде кереп, син әллә ничек бик тиз үз кешебез була алдың. Син балам бик сабыр, бик шыдам. Әйткән сүзеңдә артык кычкырмыйча уйлап кына әйтәсең. Ясаган адымнарыңны да алдан уйлап ясыйсың. Син дөньяны бик тирәнтен аңлаучы, үз яшеңнән артык күп белүче кешебез. Рафаэлебез беренчедән сиңа әлбәттә исәнлек телибез. Күпме генә бу теләкне баналь димәсәләр дә. Чөнки кызыбыз Гөлназ белән алда сезгә бик күп көч түгәргә туры килер. Икенчедән, сабырлыгың бетмәсен. Сабырлык сары алтын диләр, ә синдә бу сыйфат олы таулар кадәр. Шуның өстенә кызганмыйча Хак Тәгалә уңышларын, шатлыкларын һәм бәхетен дә тияп бирсен иде. Киләчәктә дә бергә тату, чын туганнар булып матур гомер итик. Ә инде татлы балаларыгызны үстерергә Ходай Тәгалә үзе көч бирсен. Аларның бәхет шатлыгына гына куанып яшәргә язсын. Бу гомерләр искән җилләр кебек, сизелмичә үтеп китәләр. Гомер юлларында бәхет теләп, гел елмайсын якты иртәләр. Җан рәхәте бирсен Ходай сиңа, тән сихәте бирсен гомергә. Насыйп булсын әле озак еллар кунак булып җирдә йөрергә. Аккан чишмә төсле челтер-челтер гомер ага, исең китмәсен. Бәхет, шатлык, саулык, мәхәббәтең шул чишмәдә яксын, китмәсен. Һәр көнең дә синең матур булсын, сулмас гөлдәй яшә чәчәктә. Нурлы күзең, якты йөзең өчен теләк телик, яшә бәхеттә. Кадерле Рафаэль Тәфикович, без дә шәхсән бу теләкләргә рәхәтләнеп кушылабыз. Бар теләккә дә фәрештәләр амин дип торсыннар иде. Ә инде сез бәхеткә күмелеп матур гомер итегез. Кайнар сәлам буларак бу җыр сезнең өчен яңгырый. Теләкләр җыйган бәхетле минутларым, сине якын итеп килгән күпме дус туганнарым. Туган көнең белән кадерлем, тенҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Кадерлем, энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем. Күзгә күренми усада гомер дигән хәзинә. Үткәннәрдән тик язларың сәлам юлласын сиңа. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем. Яшәгәндә барда кирәк, хәләл булсын тапканың. Җыр юллап сине котлаудан, күркәм бүләк тап
алмадым. Туған күнің белән, қадірлім. Енежелерге тиң ғөмірінің, біліп яшәгенә қадірін. Туған күнің белән, қадірлім. Енежелерге тиң ғөмірінің, біліп яшәгенә қадірін. Енежелерге тиң ғөмірінің, біліп яшәгенә қадірін. Туған күнің белән қадірлім. Бәйрәмнәрдә бер туган якын кешеләрнең теләге аеруча җанга рәхәт һәм дәрт өсти. Шуңа бүген Рафаэль Тәфикович бер туган энегез Рафик, тормыш иптәше Эльмира, уллары Илзар һәм Илһам, кызлары Ләйлүшка да читтә кала алмаганнар. Олы тау артында, киң җилкә артында кечкенәдән үк мин ышыкта үстем. Минем барысыннан да куркыта алардай, бар серемне дә сөйли алырдай якын кешем, кадерле абыем бар иде. Ике малай үскәндә ул төрлесе булгандыр шиксез. Еш кына сугышкан, азган мизгелләр дә байтак булды. Ләкин арабыз күп булмаганга без барыбер дус килеш үстек. Бүген генә аңлыйм. Еллар үтү белән бер туганның кадерен тагын да күбрәк беләсең. Менә мин дә абыемны улыгайган саен кадерләп, хөрмәтләп күбрәк яши башладым. Ул миңа гомере буе бар яктан да үрнәк булды. Аның гаиләсе дә бик матур, тату. Балалары да тәүфыклы. Кадерле абыем, без бит иң якын кешеләр бу дөньяда. Арабызда бер кайчан да кара төстә песиләр узмасын. Ниләр генә булмасын бу тормышта. Барыбер аңлашып, уртак фикергә килешеп яшик. Әгәр үпкәләткән мизгелләр булса, аларны барысын да онытып гафу ит. Кайгы җилләре сезнең капкагызны уратып узсын. Озын-озак еллар бәхеткә, мәхәббәткә төренеп яшә. Син бәхетле булсаң, мин дә бәхетле булырмын. Сиңа авыр чакта мин дә авырлык кичерермен. Чөнки без бер кан, бер туган абый, эне сөеклем. Абыема килдем котларга дип, 35 яшь тулды анарга. Килдек менә бөтен гаилә белән, тантанасы белән котларга. Теләкләрне олы капшык итеп без китердек бөтен тутырып. Кабул ит син әйдә, барысында, бәйрәмендә түрдә утырып. Ике улың синең, дәвамың ул, кызың тормышыңның бизәге, хатының алтын алмасыман, таянышы, тормыш терәге. Сирәк кенә инде очрашсак та, син барыбер күңел түрендә. Бүген менә синең өчен сөенеп, яшьләр тора абый күземдә. Бәхетле бул, мул тормышың булсын, дошманнар да ерак йөрсеннәр. Ишегеңне ачып гомер буе тик чын дуслар гына керсеннәр. Хөрмәтле Рафаэль Тәфикович, бер туган энегез Рафик гаиләсе белән юллаган теләкләрне аларның сайлаган музыкаль бүләге дә дәвам итәр. Кабул итеп алыгыз. Бергә уйнап үстек, без бит бер кар, без бер туган. Еласаң тиңер куя, егылсаң кулын сусап, кайгыда калдырмас бер кайчан. Ялгыз түгел, абыем бар диеп, әниемгә әйтеп тора. Иңнәренә кулым куеп, иңнәренә кулым куеп, күршүләр үзен итара. Иңнәренә кулым куеп, иңнәренә кулым куеп, күршүләр үзен итара. Матур яшибез без бу дөньяда, ышанычлы дуслар да була. Ләкин була Dostum da türlüsü,
Gözlerin şişe bulmayı barsana, yalnız tüge abayım var diye eniyim geley tektıra. İnglerine kulağımı koyup, İnglerine kulağımı koyup kurşular özünü tırra. İnglerine kulağımı koyup, İnglerine kulağımı koyup kurşular özünü tırra. Enem diye gururlansa, Öngüllerge rahat yigirra. Baygılarını ortaklaşıp, Ulmışlarga gelip kuanıp, Abim şolay yaşi gel birge. Yalnız tüge abim var diye eniyim geley tektıra. İnglerine kulağımı koyup, İnglerine kulağımı koyup kurşular özünü tırra. Yalnız tüge abim var diye eniyim geley tektıra. İnglerine kulağımı koyup, İnglerine kulağımı koyup kurşular özünü tırra. İnglerine kulağımı koyup, İnglerine kulağımı koyup kurşular özünü tırra. Kurşular özünü tırra. Abay diyor özünü tırra. Рафаэль Тәфик улы Ханбиковны матур 35 яшьлек юбилейлы туган көне белән ихластан якыннары, Иске Кулатка бистәсеннән Хуснетдиновлар гаиләсе, Фәрида Шамилевна, улы Рамиль, килене Лилия, оныгы Булатик, Мадифуровлар гаиләсе, кызы Альбина, кияве Ринат, оныгы Усман котлыйлар. Әлеге теләкләргә ихластан Мәскәү шәһәреннән Хансвяровлар гаиләсе һәм Кулатка бистәсеннән Яфаровлар гаиләсе дә кушылалар. Гөлназыбыз аркылы гына безгә кияү булып килсә дә, Рафаэлебез үз гаиләбез әгъзасы. Шатлыкта да, кайгыда да ул озын-озак көттереп тормыйча беренчеләрдән булып килеп җитә. Рафаэль ул бик тырыш ир-ат. 35 яшендә инде ул байтак биеклекләрне яулап, күп тырышлык куеп үз тормышын булдырды. Ике яктан да туганнарны бер тигез күреп, ул кешелеклелек сыйфатларын саклап матур гомер итә. Гөлназ белән алар бер алманың ике яртысы сыман яшиләр. Гомере буе бер-берсен аңлап, тыңлап, ишетә беләләр алар. Күпләргә алардан үрнәк алырга да ярый. 3 татлы балаларына алар газиз әти-әни булып торалар. Бар яктан да Рафаэлебез күркле кеше. Раббым күзләребез тимичә алда да исән сау килеш, куйган максатларына үрелеп, гомер кичерсеннәр. Бәхетләре артканнан артсын. Алда да шулай бер-беребезне хөрмәтләп яшик. Кияү дип атыкмыни, үз энебез дип дәшик. Ничек икән сиңа бүген Рафаэлебез эндәшик? 35-тә ылыгайдым диеп инде уйлама. Яшьлегеңнең иң биеген җиттем диеп сулама. 100 яшькә дә калып була 18дәге сыман. Капламасын юлларыңны сыры төстәге томан. Гаиләң янәшендә генә гомер буе бул үзең. Бар авырлыкларга каршы бул сабыр һәм дә түзем. Барыбыз да хөрмәт итеп, сиңа саулык телибез. Кемгә күпме язганнарын кызганышка белмибез. Шуңа күрә һәр бер көнне каршыла бүләк итеп, язсын юбилей көтәргә 100 яшеңә дә җитеп. Кадерле Рафаэль, Хуснетдиновлар, Мадифуровлар, Хансвяровлар һәм Яфаровлар гаиләләре сезгә ихластан бары бәхет телиләр һәм үз җырларында сезгә багышлыйлар. Изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн,
Яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Табында дусларың, яныңда тең парың, антыла бу көнне дөньяның бар зары. Табында дусларың, яныңда тең парың, антыла бу көнне дөньяның бар зары. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Гомерләр уза дип моңаеп утырма, тагын бер яна мәхәббәт утында. Гомерләр уза дип моңаеп утырма, тагын бер яна мәхәббәт утында. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнең белән, туган икән. Туган көнең белән, туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көн килә